Хәерле кич. Татарстан Республикасы Дәүләт Советының социаль мәсьәләләр комитеты утырышында үзенчәлекле статистика күтәрелде. Татарстанда 100 яшьтән өлкәнрәк 157 кеше яши. Шуларның 17-се генә ирләр. Бүген Татарстанда пенсия яшендәге 914 мең кеше исәпләнсә, узган ел бу санда 47,16 мең кешегә артыграк иде. Әлеге статистика өлкән яшьтәгеләрнең, аеруча ирләрнең сәламәтлекләренә күбрәк игътибар кирәклеген күрсәтә түгелме? Бу хакта студиябыз кунаклары белән фикер алышырбыз. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәне исегезгә төшереп узам. Бер-беребезнең әйткән фикерләренә карата сез үз мөнәсәбәтегезне белдерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе, ак битарафлык, нейтралитет билгесе дип шамаларбыз. Жанлы әңгәмә булсын иде дигән теләктә калабыз. Үз чиратыгызны көтә торган тапшыру түгел. Шуңа күрә бер-беребезгә игътибарлы булыйк. Иң беренче чиратта статистикага әйләнеп кайтсак, менә бүгенге көндә яшәгән өлкән яшьтәге ирләрнең, дөресрәге өлкән яшьтәге кешеләрнең нибары 17% гына ирләр. Ягъни долгожительләр дип әйтәбез икән, алар арасында күпчелек хатын-кызлар булып тора. Моның сәбәпләре нәрсәдә икән? Ни өчен безнең ирләребез шул дәрәҗәдә кыска гомерле? Искәндәр әфәнде, сездән башлыйк. Монысы билгеле инде, әлбәттә. Бүгенге көндә бит дөнья хатын-кызларныкы булса да, аның төп йөген барбер ирләр тартырга мәҗбүр, әйеме? Аннан бүген мөмкинчелекләр күп, аның бөтенсендә тормышта кулланырга кирәк, әйеме? Хатынга аласы тун да, аңа кирәкле машина да, тегесе дә, монысы да, бөтенсе ир җилкәсендә ир моны эшләргә тиеш, кредитлар, бөтенесе аларны алырга кирәк, аларны түләргә кирәк, ипотека, син гаилә башлыгы икән, әйеме? Сиңа кирәк вакытта бит һәр вакытта да иратка ничек дип тора хатын-кызлар. Син ди гаилә башлыгы, син тиеш, әйеме? Син бөтенсендә тиеш, сиңа беркем дә бер нәрсәдә тиеш түгел. Менә шуңа күрә, үзең тотынасың икән, сүз әйтә икән хатын-кыз, минем шәхси чикләремне бозасың дигән сүз барлыкка килергә мөмкин, әйеме? Личные границы дигән әйбер. Менә шушы личные границы иң куркыныч әйбер бүгенге көндә. Ир белән хатын арасында бернинди дә шәхси чикләр булырга тиеш түгел. Шушы мизгелдән башлана ир кешенең ир булудан туктавы да, ир кешенең гомумән үз-үзен хөрмәт итмәве дә, алар бит бөтенсе җыелып килә дә, әлбәттә бу китерә тизрәк үлемгә. Әгәр дә ягъни хисләр ягыннан, эмоцияләр ягыннан иртәрәк яна дип әйтәсез. Хатын-кызлар түгел, ирләр слабый пол диләр бит әле хатын-кызны. Юк, ул очракта, бу очракта ирләр слабый пол. Хатын-кызга караганда ирләрнең стресска каршы тору көче дә кимрәк күпкә. Алайда сезнең белән миңа караган вакытта безне алай теге азапланып, җигелеп тормыш үстерәгән кешеләр дип әйтеп булмый. Бүгенге көндә бу саннарыбыз субханаллаһына. Юк, эшенә карата мөмкинлеге дә бар. Анысы да бит аның тормышта бүген эшлисең, мин ат кебек эшлим. Минем күршедә бизнесмен, бай кеше, ул әйтә, шул Илфир әйтә: "Искәндәр әфәнде, син кайчан итәсең? Иртәнге сәгать 7 тулгасы син чыгып китәсең, төнге сәгать 11дә кайтып керәсең", ди, әйеме? Ул бизнесмен, үзенә үзе эшләгән кеше, миннән кимрәк эшли, ул әйтә, әйеме? Шуңа күрә нәрсәдән килеп чыга? Тормышта иратка бүген эш, ниндидер ләззәт алу җитми. Син дә бит инде гомер буе юлда кайчан карама, синең юлчы машинан каядыр чыгып киткән, эфирда кайдадыр, әйме? Менә шуннан килеп чыга. Тотасың да ләззәт алуның иң зур, иң җиңел ысулы нинди? Матур иттереп утырып, бер тортны кашык белән кисеп тә тормыйчы ашау, әйме? Менә шуннан килеп чыга безнең матур зифа буйларыбыз туп шикелле. Искәндәр әфәнде бөтен серләрне ачып бетергәнче, төгәлрәк медицина ягына күчсәк, җәмәгать, Марат әфәнде, алайда физиология ягыннан, организм үзенчәлекләре ягыннан без ирләрне дөрестән дә хатын-кызларга караганда иртәрәк бирешә, иртәрәк тавышала дип әйтик инде. Шундый фараз кыла алабызмы? Шулай дип әйтеп була. Мин тагын бер статистикадан мәгълүмат китерер идем. Хатын-кызлар белән ир кешеләрнең яшәү дәверлеге кем озынрак яши. Менә бу мәгълүматка карасак, безнең хатын-кызлар озарак яши ирләргә караганда. Бу бөтен дөньяга хас булган күренеш. Әгәр Россиядә, мәсәлән, алсак, безнең хатын-кызлар уртача 10 яшькә озынрак яшиләр. Шулай әйтеп киткәнчә, бу бөтен дөньяда шулай. Япония менә безнең санала инде иң озак яшәүче кешеләрдән берсе дип бер илләрнеп, арда менә бу ара 6 ел уртача тәшкил итә. Африкада ирләр заграк яши хатын-кызлардан. Чөнки хатын-кызлар эшлә. Бәлкем шулайдыр.
Әлеге дә баягы медицина ягыннан әйләнеп кайтсак, физиология ягыннан мин әйтер идем, менә безнең ир кеше белән хатын кызны аерып тора. Барлыгы 2 хромосома, ир кешеләрдә ул Y хромосома булса, хатын кызларда X хромосома. Әгәр моны микроскоптан карасак, без менә Y хромосом, ул шул X хромосом, кыйрыкларын бераз кискән ул X хромосом. Димәк, бу инде фән белән исбатланган 2 мәртәбә дип әйтергә була, шушы Y хромосомында безнең геннар әзрәк. Нәрсә өчен безгә геннар кирәк? Бу геннар безнең организмда булган процессларны бөтенесен контрольдә тотып, аларны дөресенчә идарә итәргә кирәк бу геннар. Шул яктан карасак, димәк, ир кешеләр бу яктан бераз безнең кимчелеге бар геннар дәрәҗәсендә активитәсе. Моны исбатлап тагын бер мәгълүматны мин китереп әйтер идем. Безнең хатын кызлар, гормональный перестройка дип әйтәбез, бит шуңа әгәр ул яшькә җиткәнче алар менә киң таралган авыру, атеросклероз дигән авыру бар. Хатын кызлар шушы авыру белән авырмыйлар. Әгәр алар сау сәламәт булса, икенче яктан шушы гормональ перестройка башлангач кына шушы атеросклероз авыру аларга хас була торган авыруга килеп чыга. Моны әлбәттә безнең хатын кызлар шулай итеп жаратылган. Алар бала табара тиеш, баланы үстерә тиеш. Төрле бер яшькә җиткәнче алар бу авырудан азат ителгәннәр. Бу урында бераз гына бүлдереп, гафу үтенеп, инде ират белән хатын кызның яратылуына ук киләбез икән, һәм геннарга бәйләнәбез икән. Нурулла хәзрәт, бүген бер туташ ханым белән сөйләштек бу темага. Ни өчен менә шулай икән ул, ни өчен хатын кыз узаграк яши дә, ни өчен ирләр тизрәк таушала икән дип бик кызык фикер әйтте ул. Чөнки хатын кызның айга бер тапкыр каны алышынып тора иде. Ирләрнең андый мөмкинчелеге юк. Ирләрнең бу процессны булдыруның бердән-бер мөмкинчелеге ул хиджабы ясату, кан чыгару дип әйтик инде әйме. Менә бу яктан карасак, дин ягыннан ничегрәк, ирләр белән хатын кызның яратылуыннан ук кисәк, ул ничегрәк күрсәтелә, ничегрәк күзаллана. Аузу биллаһи минеш-шайтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иң беренче, әгәр дә баштан ук карасак, ирләр һәм хатын кызларның яратылуыннан ир кеше бит инде яратылды беренче булып, балчыктан. Һәм ул җәннәткә урнаштырылды. Җәннәттә аның бөтен әйбере бар иде. Ашарга, шәригә бер борчусыз тормыш. Эшләргә кирәкми, бер нәрсә кирәкми. Ләкин аңа барыбер нәрсәдер җитмәде. Һәм Аллаһ Тәгалә аның үзеннән үк барлыкка килдерде аңа парны. Җирдән түгел, аның үзеннән үк. Ягъни хатын кызлар белән без бер организм дисәң дә була. Чөнки башка әгәр дә ул җирдән барлыкка килгән булса, монда проблема туар иде. Ике төрле балчык бер-берсен аңламыйча икесе ике якка китеп барырлар иде. Шуңа күрә хатын кыз белән ир кеше бер-берсенә тартылалар бер булганга күрә. Инде хатын кыз ни өчен кирәк соң дигәндә, безнең анабыз Хава моңа булай дип җавап бирде. Адәм алейхиссалам операциядән соң уянды, кабыргасын алдылар бит инде. Операциядән соң уянды, күзен ачып җибәрсә, янында хатын кыз утыра. Син кем ди? Мин синең хатының ди. Син нәрсәгә кирәк соң ди? Менә монда bütün хатын кызлар өчен дә дәрес булган бер сүзне әйтә безнең анабыз Хава. Нәрсә ди? Литаскуна илайя. Син миндә тынычлык тапсын өчен кирәк ди. Ягъни мин сиңа тынычлык алып килер өчен кирәк ди. Хатын кызның төп максаты ирнең тормышына, ирнең яшәү рәвешенә дип әйтик, аның тынгысыз йөрәгенә тынычлык алып килү. Менә бу аның максаты. Инде күремнәргә килгәндә, бала табуларга килгәндә, күрем булмый башта. Күрем булмый. Оригинал рәвештә инде һәм бала тапкан вакытта авыртулар булмый. Булар башлана гынах кылганнан соң. Җәннәттәге агачтан җимешне ашаганнан соң хатын кызның башлана шушы проблемалары. Күрем килү һәм бала тапканнан соң авырулар. Димәк, бу күпмедер дәрәҗәдә җәзаның бер өлеше дә булып. Бу җәзаның бер өлеше, чөнки ул хатын кыз өчен җиңел әйбер түгел. Бу ай сайын алар авырлык кичерәләр. Анда әлбәттә эш авырту гына түгел, анда бөтенләй ички яктагы хисләр, эмоциялар бөтенесе үзгәрелә бу вакытта. Һәм шуңа күрә дә бу үзенә күрә бер җәза. Аны инде теге яхшылыкмы, начарлыкмы дип без аны әйтә алмыйбыз. Әмма тәүбә иткәннән соң бу аларга яхшы яктан үзгәртелергә мөмкин. Гынахка тәүбә иткәннән соң шуңа күрә күпмедер күләмдә аларга бу җиңеллек тә бирә. Инде шушы күремнәр Әмәне бала табуларга килгәндә Аллаһ Тәгалә бала тапкан сайын шушы авыртулар белән хатын кызны чист тартып бара. Бездә әйтәләр, менә бала тапкан сайын хатын кыз бетә дибез инде, без шулай бит туза таушала дип инде үзенчә уйлыйбыз. Дәреслектә ислам дине буенча аларның гынахлары бетә, алар нурлана, алар чистара, алар ныгый.
Шуңа күрә бала табу хатын-кызга ул киресенчә уңай тәэсир итә бу очракта. Бу яктан да файдасын белеп киттек. Нәкыя ханым, алайда менә Нурулла хәзрәтнең әйткән шын мәгънәсендә инде менә мин синең тынычлыгың өчен кирәк, син миндә тынычлык табарсың дигән сүзләргә каршы Искәндәр әфәнде китергән мисаллар әлбәттә капма каршы булып тора. Хәзерге заман турында сөйләшәбез икән инде. Сез бүтән буын кешесе, гаилә тоткан дип әйтик инде, ирегезгә терәк булган кеше буларак, шуннан да менә күренекле ирләр, күп эшли торган кешеләр әйтик инде. Алар дөрестән дә менә шулай янганчы эшләү гадәтләре бармаларның һәм теге гомернең кыска булуының сәбәбен шушында күрергә мөмкинме? Иратның гәүдәсе, аның күзәнәкләре бөтенләй башкача төзелгәндер. Хатын-кызның җисеменең әгъзалары бөтенләй икенче төрле ул. Икенче шулай бит инде ул. Дин буенча да, булай караганда да мин менә тыңлап тордым да, әле Искәндәрне тыңлап тордым да, Искәндәр ирләрне хатын-кыз кымтырыклап, хатын-кыз борчып торганга тизрәк үләләр дигән кебек сүз әйтә. Нәкъ шулай диде ул. Мин ул сүзләр белән берничек тә килешә алмыйм. Ничек инде ир белән хатын мәхәббәт тотып, үзара берсен-берсе яратып, кушылгач, берсенә берсе шундый мөнәсәбәттә булсыннар. Менә мин ирем белән 45 ел яшадым. Хәзерге көндә дә мин ирем белән яшим дип исәпләгән кебек яшим. 65 ел яшим инде мин ирем белән дип әйтәм хәзердә. Минем аязым киткәнгә инде 22 ел. Ләкин мин аязымны узарак яшәтергә тырыштым. Аязыма bütün mümkünlüklerini бирергә тырыштым. Ул нык эшләде. Мин аның нык эшләвеннән әзрәк җиңеллек китерергә тырыштым аның нык эшләвенә. Төнге 2дә тора, иртәнге 7-8ләргә кадәр инде ул эшләп арган була иде. Нәкыя ханым, бераз гына бүленеп алыйк, аннан соң рекламадан соң сезнең белән дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Хәерле кич, Таян ноктасы студиясендә ирләр сәламәтлеге, ирләрнең озын гомер кичермәү турында әңгәмәбезне дәвам итәбез. Нәкия ханым, сез дә бүленеп калган идек. Менә андый режимда эшләгән, төнлә торып иртәнге 7-гә кадәр эшләгән ират, дөрестән дә үз сәламәтлегенә зыян сала дип әйтә алабызмы? Сез моны үз күзләрегез белән күрдегезме дип сорауым. Минем ирем үзенчәлекле кеше булды бит инде ул. 6 ел тоткынлыкта төрмәдә утырып кайткан аяз. Ул булай да җәфа чиккән, аның әгъзаларына кимчелекләр килгәндер. Тормышта ул тынгысыз булып яшәде. Гомер буе алга таба инде тормыш итә башлагач, бик ашкынып, гаиләне матди яктан тәэмин итим дип тә тырышып эшләгәндер. Шулай, ләкин мин аязына фатир кирәк, мебельләр кирәк дигән очракта да әкренрәк салмак итеп тынычландырырга тырышып яшәдем һәм үзем башлап йөрдем bütün нәрсәгә дә. Шулай булгандыр. Ләкин хатын-кызлар, менә минем 3 киленнәрем бар. 3 улымның хатыннары бар. Минем улларымның хатыннары бер вакытта да ирләреннән узып, тормышны булай итеп алып бар, тегеләй итеп бар дип ирләрен таламыйлар. Ирләре белән тыныч яшәргә тырышалар. Ул инде холык, характер һәркемнең үзенчәдер. Ләкин ирләр нык тәэсирләнүчән булалар. Ирләр хатын-кызның әйткән сүзеннән нык нервланалар, бурчылалар. Айлар буе эштән уйлап йөргән мөмкин андый сүзләрне. Бурчылу ирләрне ныграк алып китә. Икенчедән, ирләрнең кимрәк булуы сугышлар. Ирләрне никадәр яшь ирләрне, балаларны, менә бит яңа гына бит әле Афган сугышлары булды. Афган сугышында никадәр, менә минем төпчек улым Рашатым армияга китәсе еллары иде, 85 еллар.
Ул елларда мен калтырап төштем, улым Афганистанга ник барырга тиеш сугышка. Афганистанга без бик басып кирдек. Ә минем баламны мен анда Афганистанга җибәрергә теләмәс идем. Аның яшьтәшләре никадәр анда кырылдылар. Ир балалар менә шулай иттереп тәким ителделәр. Ирләр сугыш кырларында җәфа чигеп кемиләр. Нәгыя ханым, бу урында бераз гына тапшыруның темасына әйләнеп кайсак, дөрестән дә ирләр үстенә төшә, андый җавапчылык сүз дә юк. Бу теманы дәвам иттек әле, әзгенә әйеме. Статистика буенча яшьләр арасында ул 22-23 яшькә кадәр хатын-кызлар күбрәк түгел, иратлар күбрәк. Монда конкуренция бу очракта иратлар күбрәк. Әмма 30-га җиткәндә инде иратлар кимегән була. 40-ка җиткәндә инде күпкә кимегән, 60-70 яшьләр арасында инде ирләр анда 50%-ка диярлек кимерәк килеп чыгалар. Әйеме? Шуңа күрә ирләрнең иртәрәк үлеме. Нәкыя дөрес әйтә. Бар андый гаиләләрдә, анда бөтенесе дә дөрес барган гаиләләрдә бар. Минем үземдә дә андый гаиләдә андый проблема юк. Әмма минем бөтен дусларым килеп минем жилеткага җылап китәләр, әйеме? Тегесе кирәк бит инде, монысы кирәк бит инде. Нигә? Мин күрәм бөтенесенә дә психолог ролен үти, мин күреп торам, ничек барганын тормышның. Һәм минем менә әйтәм бит, сабакташларым арасында гына да инде кызлар әле бөтенесе дә исән-сау, инде икесеме, өчесеме мәрхүм булдылар. Без бу очракта 50 яшь тулагына әле бу ел. Бу очракта Искәндәр әфәнде, без әлбәттә бер-беребезне һәм үзебезнең тормышларны, яшәешне үрнәк итеп китерәбез. Фуат әфәнде, менә сез шулай ук күренекле кеше. Нәкыя ул бик дөрес һәм матур мисал китерә. Ул зыялылар гаиләсе турында сүз алып бара. Ул гаиләдә хатын-кызның ир кешегә ничектер бүтән төрле кырын карашлары, нәкыя әйтмешли кымтырыклап торуларын күз алдына китереп булмый. Фуат әфәнде, менә бу очракта сез инде ирләр ягыннан караш ташлаганда, шуннан да менә хатын-кыз терәк булып, сабырлык биреп, ир кеше анда тынычлык табып яшәгәндә, шун мәгънәсендә сезнең кебек өлкән яшькә кадәр сафта калачак дигән гарантия бармы татарча әйткәндә? Анда бик кызыклы сөйләшү бара. Дөресен әйткән вакытта, әле мин хәтерләмим. Менә мондый теманың, мәүзугның сөйләшү үзәгенә куелганын, күрә без Дәүләт Советындагы комитетта бу мәсьәләгә игътибар иткән һәм менә инде ул сезгә дә ниндидер теманы сайлауда этәргеч биргән. Һәм ул дөресен әйткән вакытта бик кирәкле тема, бик кирәкле сөйләшү. Чөнки без һәрбер үзебезнең матбугатта булмасын, чыгышларыбызда булмасын, моңа кадәр балалар турында кайгырттык һәм әлбәттә кайгыртырга кирәк. Хатын-кызларның сәламәтлеге, аларның рухи шушындый тормышлары турында кайгырттык. Ләкин ирләрнең мәсьәләләрен шулай кайгыртып сөйләшү, ул бик сирәк була торган күренешләрнең берсе. Менә дәүләт органнарының моңа игътибар итүләре бик әйбәт. Менә монда физиологик үзенчәлекләр турында сүз барды, табибыбыз бик дөрес итеп күрсәтте. Ләкин тагын психологик якны да карарга кирәк. Чөнки менә Нәхия ханым да әйтте, ирләр алар бөтенләй икенче материалдан дигәндәй корылган, төзелгән кебегрәк иттереп име. Чынлап та икенче дип әйтәбез икән, ул инде аның ичке дөньясы, психологиясе, кичерешләре турында сүз бара. Хатын-кыз ул күбрәк ашыгырак дөньяга дип әйтик. Мәсәлән, нинди булса аның проблемасы бар икән, ул гаиләдә сөйләшергә мөмкин, балалар белән дә аерым-аерым, һәм хәтта аның дус хатыннары бар шушылай бит, алар белән иркенләп сөйләшә ул, алардагы хәлләр ничек бу турыда, бу мәсьәләдә серләре уртак серләре уртак була, аларның киңәш бирәләр алар. Мәсәлән, мин ирләрнең үзләренең гаиләдәге хәл-әхвәлләре турында кемнәрдер белән ачылып сөйләшеп, киңәш сораганнарын гайре табигый дип саныйм. Алай булмый ул. Чөнки ул эчтән уйлана, эчтән яна, эчтән көя, борчыла. Менә бу психологик үзенчәлеге. Аның шулай ук
гомерен кыскартуга китерә торган факторларның берсе. Менә шуңа күрә шактый еллар, инде 50 еллардан артык дигәндәй, гаилә төзеп яшәгән кеше буларак, шуны әйтә алам. Гаил иң беренче кешенең сәламәтлеге дә, аның җәмгыятьтәге тоткан урыны да, гомумән аның холкы фигыле дә иң беренче гаиләдә сине аңлауларыннан башлана. Фат абый, менә бүлдереп бер сорау гына бирим. Сез шундый матур һәм тәмле итеп сөйлисез. Мин сезне гомумән дулкынлана торган, кыза торган, аңлаешлы итеп әйтсәк, нервлана торган, үзен эчтән яндыра торган кеше итеп күз алдына китерә алмыйм. Менә бу тынычлык ул профессиядән килгән, һөнәрдән килгән осталыкмы, әллә дөрестән дә менә шул гаиләдә барысы да тыныч, хатын матур гына бөтен нәрсәне кайгыртып тора, әллә шуңа күрә шулай тыныч йөрисезме сез? Менә Макаренконың шундый сүзе бар бит әле. Бала тәрбияләү кыен дип әйтеп хафаланмагыз, аннан да җиңел әйбер юк. Әгәр дә үзең тәрбияле булсаң, бала тәрбияле, гыйбрәтле була дип әйтә алыйм. Шуңа күрә сиңа мөнәсәбәт иң беренче үзеңнең башкаларга булган мөнәсәбәтеңә бәйле. Шуның кайтавазы ул. Димәк, ничек кенә булса да, кеше булгач төрле хәлләр була тормышта, шундый кискен вакытларда була, хәвеф хәтерле чакларда була, ләкин ниндидер бер теге русча әйтсәң тормозың булырга тиеш. Әйтәсе сүзеңне дә әйтми калдырырга кирәк. Менә мин әйтим әле, мин уздырым әле, аңардан да арттырып әйтим әле дип, берсе өстенә өйә башлагач, әллә ниләр китә кызган вакытта, һәм син инде ул сүзеңне кире кайтарып ала алмыйсың. Шуңа күрә бигрәк тә ир кеше ныклы нигезле булырга тиеш. Кызмаска, үлчәргә бөтенесен шулай бит. Менә бу синең әйткән сүзең яки адымың нәрсәгә китерәчәк? Әнә Рауи Шәрәфиев укый бит әле, кемне икәнен оттым, минди хатын белән шулай килештек. Әгәр дә шау-шу килеп чыкса, өйдән чыгып китәргә. Минем ярты гомерем менә капка төбендә узды. Өйдә хатын дулы янда ди. Бу әнинең бик ярата торган сүзе дәшмичә җиңәргә кирәк дип әйтергә ярата ул. Алина, сезгә дә сүз биреп узыйк. Психология ягыннан караган вакытта, монда дөрестән дә ирләрнең шундый басынкы булулары, үз эшләренә җыеп, йотып дәшми йөрүләре, бәлкем шуннан да яну дип әйтик инде, выгорание дип әйтәләр бит инде фәндә. Шундый күренешләргә китерәме? Психологик яктан карасак инде бу проблемага бит монда берничә сәбәп күренелә. Беренчедән, кызганычка каршы, безнең иратлар яшь чактан ук, бала чагыннан ук тыю шартларында тәрбияләнә дип диергә дә була, дип була инде, әйтергә була. Ишрак инде әниләрдән, әтиләрдән иратка, ирмалайга әйтелә: җылама, хисләреңне тый, әйтмә, син ир кеше, ярамый. Шуннан ук бу инде проблема дисәң, ул тартыла гомер буенча. Иратлар, менә дөрес фикер монда әйтелде инде, яңгырады шундый. Шуннан да ир кеше аннан соң улыгая бу хисләрен тыеп яшәп улыгая әйтә алмый. Кешеләр белән, беркем белән дә сөйләшә алмый. Нәрсә аны кайгырта, нәрсә турында уйлый ул. Бик кыен була инде монда. Агыр чикта бу нәрсәгә китереп җиткерә? Ул тиз кабынып китә торган, кыза торган кеше генә була. Шуның белән генә шикләнәме ул? Юк, монда аның белән генә шикләнми шул. Аның нәтиҗәсе инде монда психосоматик авырулар да булырга мөмкин. Беренчедән инде ул монда йөрәк авырулары чыга. Беренче планда статистик буенча менә караганда иратларның 26%-да зурая хатын-кызларга караганда статистик буенча аларның вероятность зуррак инде. Монда йөрәк авыртуларын күрергә менә олы яшьтә, шуңа күрә менә
яш буенча ылгая, ир-аяклар күбрәк моның белән 30-ны узганнан соң бу проблемалар инде үзен ешрак сиздерә башлый дип әйтәләр. Психосоматик авырулар ешрак күренелә инде ир кешеләрдә, ир-атларда, шуңа чөнки алар монда үз хисләрен тоялар, әйтә алмыйлар, сөйлә алмыйлар беркемгә дә. Шуңа күрә без мондый тенденция күрәбез инде ир кешеләрдә. Менә сәламәтлек саклау өлкәсенә һәм инде ирләрнең сәламәтлеге темасына без яңалыклар чыгарылышыннан соң якынрак килеп әңгәмә карарбыз. Тагын бер кат хәерле кич, Таяр нуктасы студиясендә сәламәтлек, озак яшәү һәм иң беренче чиратта ирләрнең сәламәтлеге турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Инде шушы өлкәгә үк килеп кердек, сәламәтлек саклау өлкәсенә килеп кердек. Бу яктан күз салсак та әлеге сорауга, монда гади кеше, менә урта яшьтәге кешеләр яки яшьләрнең сәламәтлегеннән аермалы буларак, өлкән яшьтәгеләрнең сәламәтлеген кайгыртучы аерым өлкәсе бармы медицинаның? Аның аерым врачлары бармы, аерым фәне бармы дип әйтик инде. Мондый мөмкинлекләр тудырылганмы бүгенге көндә? Әлбәттә, мондый мөмкинлекләр бүгенге көндә бар. Бу өлкә геронтология дип атала. Безнең республикада берничә үзәк бар мондый. Геронтология буенча берничә генә үзәк дип инде бу менә йөзләрчә мең олы яшьтәге кешеләр өчен берничә кабинет кына булу ул җитәрлек дип әйтә алабызмы без? Дөресен әйткәндә мин анысын әйтә алмыйм. Бу бит бу кешеләр бөтен кеше йөри торган шифаханәләргә дә йөриләр. Бу истәвенчә алар күбрәк методический роль дип әйтик алып баралар. Шушы шифаханәләр арасында. Өлкән яшьтәге кешеләрнең авырулары нинди әһәмиятлеге бар, аларга ничек итеп кайсы яктан карарга икән, шундый эшләрне алар алып баралар. Күбрәк организацион эш дип әйтик. Нинди үзгәрешләр башлана? Әйтик, менә 60 яшькә кадәр яки 70 яшькә кадәр дип әйтик инде. Нормаль безнең арада эшләп йөргән абзый булды дип әйтик инде. 70-ны уза башлагач, кайсы якка үзгәрешләр күзәтелә һәм нәрсә белән бәйлиләр, алар белән ничек көрәшәләр? Әйтәрәк, авырулар 70 яшьтә генә барлыкка килмиләр, аларны яшь вакытында уже барлыкка киләләр. Мен әйтеп киттем бит, физиологик үзенчәлекләр бар безнең ир кеше белән хатын-кыз арасында. Мин истәп әйтәсем килә, шуңа әле истәп ир кешеләр үзләренең сәламәтлеге турында бик кайгыртырга тырышмыйлар. Алар гамсызрак үзләре. Әйдә ярар, узар әле. Менә диспансеризацияны алсак, гомумән хатын-кызлар безнең җире диспансеризация ир кешене анда күрү очрату бик сирәк эш дип әйтергә кирәк. Авырулар кергәч тә шифаханәләргә сорыйбыз, сез нинди дарулар эчәсез? Менә хатын ниндидер дарулар бирә, шуларны эчәм, алар хәтта белергә тырышмыйлар, нинди авыру бар, нәрсә эчәләр. Үзем дә шул хәлдә әле бу арада никтер. 33 яшьтә булуыма карап. Хатыннары җитәкләп алып барсалар, алар больницага киләләр. Ягъни бу сирәк чакта үзләре кергә бик алар күп ир кешеләр андый эш белән шөгыльләнәләр, бөтенләй дип әйтергә кирәк. Тагын бер нәрсә әйтеп китәсем килә, менә гаилә турында сүз булды бит. Әлеге дә баягы статистикага мөрәҗәгать итсәк, хатын-кыз күп җәберле дип әйтсәк, семьяда статистика әйтә, гаиләдә яшәүче ир кеше алар озынрак яшиләр. Барыбер дә тәрбия бар дигән сүз. Менә бу чакта мин тагын бер мәкалә әйтеп китәр идем. Ирне иреткәндә хатын, ирне җаваткәндә хатын дип. Бәлки менә бу мәкаль бик актуальдыр. Менә бу вопрос сорауда. Бу мәкаләне әйткәндә Искәндәр әфәндегә янып кайтмыйча хәл юк. Соңгы тапкыр диспансеризацияны кайчан узганыгызны хәтерлисезме? Үзегез теләп бардыгызмы? Бер кайчан да узганым юк әле, Аллага шөкер, 50 яшемә хәтле җитеп, бер тапкыр да узганым юк, әмма инде шунысын тәгаен әйтә алам, минем аңа вакытым юк. Гәрчә бу кирәк икәнен белсәм дә, менә инде килеп терәлгәч, менә моннан бер 2 ел элек операция ясаттым, моннан бер 5 ел элек дуслар көчләп алып барып больницага салып, бикләп калдырдылар, палатада дигәндәй бикләп диярлек калдырдылар. Анда да дуслар дип әйтәсез, хатыннан уммадыгыз ахырсы. Юк, хатын аларга әйткән, абзагызны борчымагыз инде дип, абзагызны гел борчып торасыз, ал бит инде ни йөрәгеннән зарлана дигәч, менә шулай иттереп, әзрәк сипләштереп чыгардылар. Менә 2 тапкыр үз гомеремдә 2 тапкыр ятырга туры килде. Менә андый әйберләр. Әмма анысында да язып яттым, анда да эшләп ятырга туры килде. Чөнки бүген заманы арбасыннан төшеп каласың. Иратның җаваплылыгы зур, әйеме? Мин төшеп кала алмыйм бу арбадан. Шуңа күрә бу әлбәттә минем сәламәтлегемдә үзенең ролен уйнаячак. Мин аны аңлыйм.
Әмма мин әле ул кайчан буласы турында уйламыйм бит. Менә табиб әфәнде дә әйтте безгә, әйеме? Мин бит аны кайчан буласын уйламыйм. Мин бүген эшне алып барырга тиеш. Бүген кирәк миңа. Больницага кирип ятсам, хастаханәләргә кирип ятып, мин анда диспансеризациялар узып бирсәм, үземә зур игътибар бирсәм, минем вакытым булмаячак. Шуңа күрә монда бу тагын шул ук заманага әйләнеп кайта. Хәзерге заманда иң кыйммәт ресурс вакыт. Иң кыйммәт ресурс ул вакыт. Һәм ул, менә Нәкый апа әйтте бит, монда элеккерәк вакытны әйттеме? Элек нигәдер миңа тыела иде шулай, вакыт заграк узган шикелле. Хәзер аның вакыты да тизләнде кебек. Менә безнең тормыш ритмы да тизләнде. Ул чорда мин бит инде теге гасырда да яшәп караган кеше, ул гасырда формалашкан кеше. Шуңа күрә бу гасырда бөтенләй башка мөмкинчелекләр, бөтенләй башка ритм, тормышның ритмы, тизлеге һәм без аның аркасында уйлап бетерә алмыйбыз. Шуңа күрә иратлар, барыбер иратның, беләсезме, менә әйтәләр бит инде, анда теге ир баш, хатын муен диләр име, күп йортларда ул баш муен борылган якка борыла диләр. Иң усал хатынның да, иң подкаблучник иредә һәр вакытта да барыбер гаилә башы булып кала. Ул йөрәгендә шуны кабул итә ички яктан үзем барыбер әйеме, һәм ул авыррак кабул итә үзенең мөмкинчелекләре шиклерәк булуында. Хатынның күбрәк хезмәт хакы алып эшләвендә авыррак кабул итә ул. Һәм хатын-кыз менә монда сүз булды, хатын-кызлар Фуат абый әйтте әйеме, хатын-кызлар үзара утырып сөйләшеп, ләштит сатып алсалар, ирләрен сүг алсалар, кара-каршы утырып әйеме, biz бит сүг алмыйбыз. Мәсәлән, ир хатынын сүккән ир ул җүнле ир буламы инде, әйеме? Җиңә алмыйсың менә дигән сүз бар. Димәк, син үзең булдыксыз дигән сүз бит инде. Шуңа күрә ир кеше һәр вакыт эшенә җыеп яши. Ир кешегә авыррак бу тормышта яшәргә, күпкә авыррак. Һәм шуны мөмкинчелекләр зуррак. Эшләргә, башка акча эшләргә дә һәм башкасына да. Шуңа күрә менә шушы бер-берсенә туры килмәү, бигрәк тә Россиядә моның туры килмәве, әйеме, бигрәк тә Россия өчен куркыныч бу. Мөмкинлекләр бар, мөмкинлекләр тегендәге кебек, башка илләрдәге кебек, хезмәт хаклары Россиядәге кебек. Менә шушы әйбер безнең гомерне башка илләрдәгегә караганда, Япониялар әйтик шул ук анда Европа илләре белән чагыштырганда кыскарта. Яхшы ук кыскарта дип әйтә алабыз. Монда сез Сүзне дәвам иттереп, беренче сүз кыстырасым килә. Чынлап та, менә дөрес әйтте Искәндәр, ирләр табибләргә бик барырга, мөрҗәгать итәргә яратмыйлар алар. Ниндидер менә шул инде бармый мөмкин булмагач кына мәҗбүр булалар, яки хатыны аны әйдәләп алып бара. Ярый барды ди, врач бик күп даруларын язып бирә, диагноз куя. Ләкин барыбер хатын-кызлар кебек җиренә җиткереп даруланмый ул. Язган даруларны ичмәскә тырыша. Менә ниндидер яхшылык булды инде, булай да үтәр әле ди. Сез үзегезгә хас дип әйтә аласызмы бу сыйфатларны? Мин үземнән чыгыпрак әйтәм дә әле мин бу сүзне. Һәм аннан соң менә дарулауның ирләрнең гомерен узайтуның тагын бик бер файдалы нәтиҗәле ягы дип уйлыйм инде мин. Әлбәттә, ул үзе дә кайгыртырга тиеш бу нәрсә турында. Хатын-кыз бигрәк тә моны инде үзенә корал итеп алырга тиеш, кагыйдә итеп. Әле бит дарулардан башка да ашау-ичүләр белән дәвалану дигән нәрсә дә бар. Менә хатын-кыз әгәр дә ирләренә шушылай сәламәтлек телиләр икән, аларның сәламәт булуларын, узак сәламәт булуларын телиләр икән, менә шул ашау-ичү мәсьәләләрендә алар көйләргә тиеш. Нәрсә ярый моңа, нәрсә ярамый, нәрсә дәва була шушылай бит. Исәп барыбер дә хатын-кыз кулында. Менә бу мәсьәләдә төп рольне хатын-кыз уйный. Ләкин син үзең дә аларны онытмаска кирәк, чөнки һәр вакыт хатын-кыз карамагында гына булмыйсың, дөнья булгач, чыгып та китәсең, ерак җирләрдән дә йөреп кайтасың. Әнә андый вакытларда да сиңа нәрсә ярый, нәрсә файдалы, зыянлы икәнен белеп эш итәргә тиешсең. Шалтыратып булса да әйтеп торырга. Теманы бераз гына бүтән якка борып, картлык темасында әйтеп узык, Нәкый апа, хәзер бер генә секунд. Икенче якта бар бит әле. Өлкән яшьтәге кешеләр барыбер бар. Бүгенге көндә Аллага шөкер алар арта бара дип өметләник. Озак яшәүчеләр саны турында әйтәбез инде. Ләкин бала акылы керә башлый бит әле өлкән яшьтәге кешеләргә. Һәм бу очракта менә социаль яклау хезмәте кешеләре әйтүенчә,
жәберләү очраклары еш очрый. Балалар, әлеге дә баягы киленнәр, инде ширли башлаган кеше белән яшәүдә читенрәк булырга мөмкин кайсы вакытта. Кыйнау, жәберләү инде бөтенләй дә кешелеккә киткәннәрнең пенсияләрен алып тартып алып, аларны инде өйләреннән чыгарып җибәрү очракларына кадәр бар. Бу очракта менә өлкән яшьтәге кеше инде бераз гына акылына зәгыйфлек килә башлаган вакытта да аңа карата мөнәсәбәт нинди булырга тиеш һәм бу ничегрәк көйләнә дин өлкәсендә. Беренче чиратта менә без озак яшәү турында карыйбыз да, ул бит озак яшәү ул гел әйбәт дигән әйбер түгел ул. Вакытында китәлсәм ярар дип әйтүчеләр бар. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, минем өммәтемнең яше 60 белән 70 арасы булыр ди. Менә бу 100 яшькә бөтен кешенең җитү ул кысыр хыял алай булмаячак беркайчан да. Чөнки менә шушы өммәт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям ахыр заман пәйгамбәре ул әйтте, шулай гына булыр ди. Аның үзенең дә яше 63 яшьтә иде вафат булганда. Хәзерге яшь белән карасак пенсиягә да чыгып өлгермәгән әле ул. Ир кеше буларак. Без хәзер шундый вакытка җиттек. Шундый вакытка җитә алмаган ул. Димәк, бу нормаль күренеш. Гомумән алганда 60 белән 70 арасында китеп бару нормаль күренеш. Монсы инде беренчедән. Икенчедән, сәламәтлекне саклауга килгән вакытта, сәламәтлекне саклауга без саклыйбыз, озак яшәр өчен түгел. Аллаһы Тәгалә ник сакламасын, ник сакламадың дип безне җәзаламасын өчен. Әгәр дә шундый җаваплылык булса сәламәтлеккә, бу очракта кеше җаваплырак карар иде. Гомумән алганда, кеше ул русча әйтсәк саморазрушитель, ул үз-үзен бетерүче ул. Менә табиблар турында сөйләшәбез, шулай бит инде, алар бит инде иң сәламәт кеше булырга тиеш. Алар арасында алкоголиклар күпме? Алар арасында тәмәке тартучылар күпме? Син дә, мин дә яхшы беләбез, аларның күпме икәнен, шулай бит. Шуңа күрә монда ул акыл белән генә теге мин сәламәтлегемне саклыйм дип кенә ул алай сакланмый. Һәм дә улыгайган көндә матур картлык бирсен өчен Аллаһ Тәгалә беренчедән сорарга кирәк таушалмаган гомер. Шулай ук сорарга кирәк матур картлык, ахыры хәерле булуын гомереңнең. Бу Аллаһ Тәгаләдән тора торган әйберләр. Бала акылы килмәсен өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Коръән укырга кирәк, намазда булырга кирәк ди. Синең акылың гел хәрәкәттә булырга тиеш, ятлауда, эшләүдә, уйлауда, фикерләүдә, бала акылы килмәсен өчен. Һәм инде картайган көнеңдә матур тәрбия аласың килсә, балаң күбрәк булырга тиеш. 1-2 баладан яхшы бала чыгу ихтималы әзрәк 10 балага караганда. Яхшы фикер. Яхшы фикер, Нурулла хәзрәт. Менә шушы матур нотада тиз генә рекламага бүленеп алабыз да, бераздан дәвам итәбез. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Нурулла хәзрәтнең балаларын күбрәк булган саен картлык көнендә аларның мәгънәлерәкләре сине кайгыртыр дигән өмет күбрәк дип әйтте. Шунда бүлендек. Безнең халкыбызда әйтә, 1 бала юк бала, 2 бала ярты бала, 3 бала 1 бала ди. Ягъни 2 бала булсын өчен 6 бала кирәк. Алар арасыннан менә бер хәерле тәүфиклысы булса, сиңа шул җитә картайган көнеңдә сине карап торырга. 1-2 бала арасыннан инде андый баланың чыгу ихтималы әлбәттә ул әзрәк. Һәм әлбәттә инде кирәк дини тәрбия. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, яшь чагыңда син картларга ихтибарлы булсаң, яшь чагыңда син картларны карасаң, Аллаһы Тәгалә син картайгач сиңа да сине карый торган кеше җибәрә ди. Ягъни үзеңнең картлыгыңны син кайгыртырга тиеш әле яшь чагыңда. Үзеңгә инде мөнәсәбәт теләсәң, үзеңгә инде мөнәсәбәт теләсәң картайган көнеңдә, син шуларны күрсәтергә тиеш олы кешеләргә. Хәзерге менә үзең яшь булган вакытта һәм син картайгач шундый мөнәсәбәт сиңа була. Үз балаң арасында булмаса да, яки балаң булмаса да, инде булырга мөмкин күршеләрең, туганнарың, син берәр укытучы, остаз булсаң, укучыларың һәм башкалар, алар инде сине калдырмыйлар, Аллаһ Тәгалә шулай аларны җибәреп тора. Шуңа күрә дә менә бу мәсьәләгә картаймыш көнеңгә комплекслы килергә кирәк. Һәм аны миңа килмәс дип беренчедән уйларга кирәк, алай уйламаска кирәк. Миңа бу тормышның бер гомуми бер канун итеп кабул итәбез инде. Һәм аңа әзерләнергә кирәк менә шушы рәвешле итеп. Шулай ук инде әгәр дә бу өлкәгә кирип киткәнбез икән, тагын бер кызыклы ягы бар. Ирләр бит инде менә гамсезрәк, мәгънәсезрәк дип әйтәбез, ваемсыз дип әйтәбез инде дөресрәге. Үзебезгә карата бу кайдан килә икән бу психология ягыннан? Менә ни өчендер диеталарын гел карап кына торган, чәчләрен гел тарап кына торган, бик теге өфүф итеп кенә торган кешегә без ничектер үзебездә сәерсенеп карыйбыз. Бу кайдан килгән комплекс икән бу? Без аны хәтта инде бу безнең өммәттән түгел ахырсы дип тә уйлап куябыз кайсы вакытта. Башка җинес вәкилегә караган шикелле карала. Чөнки үзенә артык зур игътибар бирә кеше.
кирәгеннән артык зур игътибар бирә, ниндидер аны үз-үзен артык яратуда да гаепләргә, аннары соң үз-үзен ниндидер башкача күрсәтүдә дә гаепләр. Бу әйбер дә бар. Бу әйбер дә Россия кешесенә зур йогынты ясый торган әйбер. Бусы да ничек инде анда мин карап, үз-үземне карап йөрим, башкалар нәрсә әйтер дигән әйбер бар анда. Коллективное сознание дигән ниндидер, әйме? Көтүлек менә, көтү аңы сеңдерелгән. Шуңа күрә кешеләр индивидуаль булудан куркалар, үз-үзләрен караудан куркалар, ниндидер коллективтан аерылу шикелле каралар. Алина, сезнең фикерне ишетәсе килә, бу урында дөрестән дә менә үзе турында артык уйлаган, үзен артык кайгырткан ир-ат ул дөрестән дә ак карга булып күренә бүгенге җәмгыять өчен дип әйтәм. Чыннан да мондай күренеш күрәбез инде без монда дөрес әйтелгән сүзләр. Бу комплекс кайдан килә торган? Комплекс социаль, чөнки кеше безнең инде һәрберебез инде шул социаль обществога кергән бите, шуңа күрә без ориентироваться итәбез инде башка кешеләргә, ничек алар карыйлар, ничек алар эшлиләр монда. Шуңа күрә кеше яла инде нәрсәдер үзенә күбрәк менә внимание бирергә, үз состояниясына, авыруларын карамаска, больницага җөрмичә, ир-атлар ешрак инде монда хатын-кызлар караганда әзрәк йөриләр, шуңа күрә больницаларга күренмәскә, теге мин бик монда чувствительный дип, мин монда калганмын инде бу хәлгә дип күренмәс өчен бармыйлар, җөрмиләр, чөнки ир-атларда инде мондай стереотип күренә. Психологиядән караганда менә әйтеп узлар, төрле фикерләрне, әлбәттә яшь белән кеше үзгәрә, халкы үзгәрә, бала акылы керү турында әйтәбез бит инде. Психологик яктан безгә менә шул яшькә якынлашып килгән вакытта нинди симптомнарга игътибар итәргә кирәк? Аның күренешләре ниндирәк булырга мөмкин? Бу вакытта олыгая инде, олыгая бара кешеләрдә психик яктан беренче урынга чыга инде монда өйрәнү способности инде менә память. Димәк, истә калдыра алмый башлый, яңа мәгълүматны истә калдыра алмый. Шуннан да шулай. Монда инде психика ягыннан мәгънә югалта кешеләр, ир кешеләр дә, хатын-кызлар да монда карарга кирәк инде. Депрессиялар туры килә бу яшькә, именно менә геронтов психология дигәндә, олы яшь кешеләрне психологик яктан караганда монда бик күп статистикада аны күрсәтә, монда бик күп кеше депрессия белән авырый башлый. Шуңа күрә күп очракта бу баш мие эшчәнлеге белән бәйле булып чыга түгелме? Менә неврология белән бәйле ширләр бит улгайган сайын, димәк, алар оркестрның беренче инструментлары Әлбәттә, безнең шул физиология ягыннан килсәк, безнең баш мие, безнең өлкән яшьтәге кешеләрнең, аларның атрофия дип әйтәбез без медицина телендә, кими башлый. Без аны теләсәк тә, теләмәсәк тә. Без моны үлә бару дип әйтә алабыз бит инде. Димәк, ул күзәнәкләр үлә бара. Ләкин бу процессны тизлеген киметеп була. Беренче чиратта, мин әйтер идем, баш мие безнең любой орган шикелле ул постоянно эшләргә тиеш. Коран ятлау турында әйтте, мәсәлән, хәзрәт. Менә спортсменнар бит тренировканы ташласалар, аларның мышцалары тоже башына обратный процесс дип әйтәбез, атрофический. Баш мие шулай. Кеше пенсия чыкканча да баш мие һаман эшләп тора тиеш. Ул шигырь өйрәнеме, дуа өйрәнеме, жаңа кроссворд чишеме, шахмат уйнаумы, теге аныкчыклар белән төрле уеннар, интеллектуаль уеннар уйнаумы, бөтенесе дә ярый, кеше, ләкин регуляр рәвештә булырга тиеш бу. Менә бу очракта без шушы атрофия процессының тизлеген киметә алабыз. Без күрәбез, кешеләр 90 яшькә килә. Гадәттә бу профессорлар, алар 90 яшенә карамастан да эшли торган профессорлар. Безнең тәҗрибәдән чыгып әйтә алам. Алар көнгә бер мәртәбә, ике мәртәбә барып консультациялар ясап, төрле фәнни эшләр алып баралар. Барыбер дә менә баш мие, менә чагыштырып караганда 90 яшендә дә 50-60 яшендәге кешеләр башы дип чагыштырып була. Шундый фикер әйтәләр бит әле, эштән туктады да, шуннан соң сүнде дә бетте, солы бетте. Андый мисаллар җитәрлек. Менә мин һәм син, әйеме? Үгез хәтле ике ир-ат. Син үзеңне табиб каршысына утырып зарланып утырганыңны күз алдына китерә аласыңмы? Бик сирәк очракта килеп терәлгәч кенә. Менә шулай, әйеме? Менә ир-атларның күпчелеге шулай.
Табиб каршысына кирип зарланып утыру үзене өчен түбәнчелек дип саный, әйеме? Менә шушы әйбер тагын безне кабергә берничә адымга якынайта. Шуңа күрә безнең әбиләр, карчыклар аннары соң үзләре генә калалар. Бүлдереп кенә бер сорау бирәсе килә, дөресен генә әйткәндә, озак яшәүчеләр безнең күз алдында. Менә мәсәлән, Фуат абыйны мисал итеп китерергә була. Фуат абый белән бер рәттән, мәсәлән, Фуат Галимуллин, Равил Шәрәфиев, Менгул Галиев, Мәсгут абый, Имашев кебекләр менә шул яшьләренә өлкән яшь Ринат абый Таҗетдин ул яшьләренә җитүенә карамастан софта булган һәм безнең өчен әле яшьләр өчен үрнәк булып торган кешеләр. Һөнәр ягыннан шул исәптән, сәламәтлек ягыннан гына түгел. Фуат абый, бу очракта дөрестән дә халык, гади халык, тамашачылар әйтергә мөмкин. Алар ручкадан да авыррак әйбер күтәрмәгән, алар таушалмаган. Бер яктан. Ләкин монда күрүебезчә эш бит таушалуда гына түгел. Эш гел башны эшләтеп торуда. Эш гел тонуста булып торуда. Сезнең берәр төрле күнегүләрегез бармы? Равил абый шаңгыда йөрим дип әйтә мәсәлән. Менгул абый җырлыйм ди көн саен. Сезнең берәр төрле шундый көндәлек күнегүләрегез бармы? Бар, әлбәттә. Сәламәтлекне саклау турында даими кайгыртырга кирәк. Иртән торгач, мин һәр вакыт каядыр бер 3-4 чакрым йөреп кайтам. Теләсән инде көндә. Яңгырмы, кармы, буранмы, матур көнме, һәм кичке якта тагын шул кадәр йөреп кайтам. Ягъни көнгә каядыр бер 7-8 чакрым йөрим һәм шуның бик тә файдасын күрәм. Ләкин мин сүзен дәвам иттереп менә әйтер идем. Өлкән яшьтәге кешеләрнең дә баш мие эшчәнлегенә эш бирү чынлап та аның гомерен озынайта. Менә алыйк Гомәр ага Бәшировны 90-ны узып, чак кына 100-гә җитмичә, ярты гына елга 100-гә җитмичә вафат булды ул. Әле каядыр бер 96 яшендә мине чакырып алды. Менә ди, яңа роман яздым, син шуны укып чык әле. Һәм игътибар ит, вакыйгалар бара торган авылның исеменә. Гыйбрәт дигән роман иде ул. Алып кайтып укыгач, исем акылым китте. 96 яшәр кеше шундый катлаулы сюжетлы роман язган. Каядыр бер 80-90% ул аны төгәлләгән инде. Чак кына көче җитмәде, төгәлләп өлгермәде. Ләкин шуңа карамастан бу әсәр аның иҗатындагы уңышлы әсәрләрнең берсе. 96 яшьтә дә софта дигән сүз. 90-нан узгач иҗат ителгән. Ни өчен сиңа бирәм диде инде ул? Нәкъ син укып кара әле дип, ишенәм анда вакыйгалар минем авылымда бара булып чыкты. Менә алыйк Әмирхан ага Еникине. Әмирхан ага 90-га якынлашканда Төркиягә барып кайтты. Гаяз Исхакыйның каберенә баш иясем килә дип, үзем әле аяклар йөргән вакытта дип әйтеп, менә барды, Әдернә капы зиратында булды. Кайткач, без дә Төркиядә булдык дигән сәяхәтнамә язып чыкты. Менә күрәсез, кешенең баш мие эшчәнлегенең шушылай узын гомерле булуы аның үзенең дә гомеренең узын булуына китерә. Моны бик күп мисаллар белән китерергә мөмкин булыр иде. Фуат абый, дөрестән дә мисаллар бик күп. Инде бүгенге фикерләрне бераз йомгаклап, Накая ханым, сезгә сүз бирәсе килә. Өлкән яшьтәге кешеләрнең озын гомер кичерүе, шулай ук сәламәт булуларында нинди шартлар таяну ноктасы булып тора сезнең фикерегезчә? Мөмкин булса кыскачарак. Мин Худайдан килә дип уйлыйм бөтен нәрсәдә. Мин үз тәҗрибәмнән чыгып сөйлим. Ни өчен шулай дип сөйлим? Менә мин 1-нче класста укыганда Аязга гашыйк булдым. Аязым ул вакытта 10-нчы класста укыйды. Һәм 10-нчы классны тәмамлады да ул инде университетка китте, Казанга. Худайдан дип әйтүнең чын мәгънәсе бар. Аяз 10 елга юкка чыгып торды.
6 yılı türmede oturup, andan indi kaytar vakıtı jitkəş, singlim sen meni unutmadın mı deyip xotlar yaza başladı. Hem xotlar kile başladı, başta cevap yazarga kuruktum. Andan kile, haman kildi, şulay ettirip, mene yazmış, mene Xudaydan bolu, şulay ettirip, men o yaz bilen yazmışımını, o yaz türmeden kaytkaş, o yaz bilen birge ortak til tabıp, gaile kurduk. Hem nigizde, mene Xuday bizge 3 malay berdi. Onsı da Xudaydan. Men bala vakıtımda kız balalar tabarga tilemedim. Ir balagına tabarga tiledim. Нәғи апа, сезнең фикер аңлашыла, гафу итәрсез, безнең вакыт кысан, сезнең сүзләрне йомгаклап һәм күпмедер дәрәҗәдә нәтиҗә ясап, тагын бер әйтемне искә төшереп узасы килә. Дөрестән дә күрәчәкне күрми, гүргә кереп булмый дип әйтә безнең халык. Кемгә күпме вакыт бирелгәнлеген беребез дә белми, билгеле, ләкин менә шул үзебезгә дигән вакытны мөмкин кадәр сәламәт җәмгыятькә һәм иң мөһиме милләткә файдалы булып уздырырга язсын барыбызга да. Әлегә менә шулар, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.